Дәүләт Думасы язгы сессияны ачып җибәрде. Россия парламентының Түбән палатасы карарларының төп блогы махсус хәрби операцияга мобилизацияләнгән гражданнарга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итүгә бәйле. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә аның белән Алия Галиуллина таныштыра. Парламентарийлар Татарстан Конституциясына үзгәрешләр кертте. 6-нчы бүлектә 60 маддә өстәлгән. Төп яңалык республика җитәкчесе исеменә кагыла. Моннан тыш берничә норма көчен югалтты. Бу федераль законнар белән тәңгәлләштерү нәтиҗәсе. Шулай ук халык сайланучылары гамәлдәге берничә республика законнарына төзәтмә кертте. Парламентның 40-нчы утырышында республиканың төп законында үзгәрешләр турындагы карар бәхәсләрсез узды. Төзәтмәләр турында фикер алышырга вакыт җитәрлек иде. Бу мәсьәлә декабрдагы пленар утырышларда һәм комитетларда каралды. Исегезгә төшерәбез, узган ел ук республика законнарын федераль законнарга туры китерү буенча эшче төркем төзелгән иде. В декабре 2022 года закон Республики Татарстан номер 109 ЗРТ о внесении изменений в Конституцию Республики Татарстан позволил нам продолжить работу по комплексному решению всех противоречий во взаимосвязи со всеми конституционными положениями, а не фрагментарно. Төп законның 7 бүлегеннән үзгәрешләр 6 бүлеккә һәм 60 маддәгә кагылды. Республика Конституциясының 25 нормасы үз көчен югалтты. Мәсәлән, моннан соң төбәк һәм хәрби прокурорлар Федерация Советы белән конституцияләрдән соң үз вазифасына билгеләнә һәм Россия президенты тарафыннан азат ителә. Шулай ук дәүләт хакимияте органнарының вәкаләтләре һәм югары вазифаи зат Татарстан Республикасы башлыгы рәис исеме расланды. Төп законга үзгәрешләр Татарстан президенты тарафыннан кул куелганнан һәм рәсми басылып чыкканнан соң үз көченә керә. Проведение дополнительных консультаций по вопросу, связанного с наименованием высшего должностного лица, было принято решение отказаться от переходного периода и начать применять новые наименования высшего должностного лица после вступления в силу рассматриваемого сегодня проекта закона Республики Татарстан. Яңартылган текстта Конституцион совет оештыру турында яңа маддәләр барлыкка килде. Документта шулай ук депутат таләбе җибәрелергә мөмкин булган затларның исемлеге киңәйтелә, хөкүмәт даими эшләүче югары башкарма хакимият органы буларак билгеләнгән. По праву проект можно назвать компромиссным, учитывающим мнения и позиции всех заинтересованных сторон. Изменения в Конституцию Республики Татарстан отражают федеральные инновации, в то же время призваны обеспечить стабильность и преемственность основного закона республики. Очень скрупулезно с юридической точки зрения, право, даже политический, я бы сказал, вопрос. Мы нашли взаимоприемлемое решение, которое позволит нам принять его. Дәүләт Думасы язгы сессияны ачты. Көн тәртибендә актуаль закон проектлары аз түгел. Күпләрнең авторлары Татарстан депутатлары. Россия парламентының Түбән палатасы карарларының төп блогы махсус хәрби операциягә мобилизацияләнгән гражданнарга һәм аларның гаиләләренә ярдәм итүгә бәйле иде. 8-нче чакырылыш Дәүләт Думасы 1 ел һәм 3 ай эшли. Бу вакыт эчендә 2 еллык бюджет, дистәләгән социаль мөһим закон кабул ителде. Узган ел парламентарийларны ышандыру буенча махсус хәрби операциядә катнашучы мобилизацияләнүчеләргә ярдәм итүгә бәйле иде. Илдар Гыйльметдинов бу чакыруда Думаның милләтләр эшләре буенча комитеты рәисенең беренче урынбасары буларак та эшли. Профильле сораулар мигрантларны социаль адаптацияләүдән алып, Россия халыклары телләрен үстерүгә кадәр. Федераль югарылыкта да шул безнең үрнәкне кулланалар, башка регионнарда киләләр, карыйлар. Без алга табада илебездә дуслык, тынычлык һәм күп милләтле халкыбыз үзенең гырыф-гадәтләрен, культурасын, телен саклау юнәлешендә дәүләтнең ярдәмен күрергә тиеш, күреп яшәргә тиеш дигән фикердә торып, бергәләп бу юнәлештә эшләргә тырышабыз. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.